Әлхәмдулилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Барча мактау хәмд сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән төрле нигъмәтләре белән сөендереп, шатландырып торган шушы галәмнәрнең тәрбиячесе, хуҗасы булган Хак Аллаһы Тәгаләгә булса, түребездән, түребездән чыккан Йөрәк түрләреннән чыккан салават шәрифләр дә сөекле пәйгамбәребезнең рухына, әһлүл бәйтенә барып ирешсә иде. Менә альхамдулилла, инде безнең бүген соңгы таравих, шулай бит, Аллаһы Тәгалә безнең шушы айда кылган изгелекләребезне кабуллардан кылса иде. Аллаһы Тәгалә безне гөнаһлардан чистарынып, паклап, арындырып, шушы айдан чыгарса иде. Һәм менә без э, шушы айны озатканда тагын бер гаеткә кагылышлы сөннәтләр, тәртипләр бар. Шуның буенча без бүген сөйләшеп китербез. Вагазның беренче өлеше шушы Гаеткә кагылышлы сөннәтләр булса, икенче өлеше Рамазаннан соң нишләргә, нинди изгелекләр кылырга, нинди нәфел ураза тотырга кирәк, әгәр дә бик зур әҗерле буласыбыз килсә. Менә шәт иншалла өлгерербез дип уйлыйбыз. Шулай итеп бүгенге дәресне ике өлешкә бүлербез. Иң беренче җәмәгать, менә иртәгә безнең бит инде Акшам намазыннан соң гает керә, шулай бит, Шәүвәл аеның беренче көне була. Иң беренче безнең башлана тәкбир әйтү. Менә иртәге акшам намазыннан соң безнең э, тәкбир әйтү башлана һәм без аны әйтергә тиешлебез. Шушы тәкбирләрне имам минбарга менеп хөтбә сөйләгәнчегә хәтлек. Без менә Мансур хәзрәт белән бит э, әле сөйләштек, иртәнге намаз сәгать 5-тә була дип куйдык инде иртәнге намазны, ә гаит намазын 6:30-га куйдык. Вот. 6:30-да гаит намазы укыла да, аннары э, имам менеп э, хөтбәсен укый. Шулай бит? Менә шуңарча хәтлек безнең сөннәт булып тора тәкбирләр әйтү. Э, без аны инде яхшы беләбез шулай бит. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Менә шушы тәкбирләрне күп итеп әйтү ул пәйгамбәребезнең сөннәте була һәм Аллаһы Тәгалә Коръәндә дә әмер итте. Аллаһы Тәгалә нәрсә ди? Бакара сүрәсенең менә бу 185 нче аятендә, менә бу 183, 184, 185 өч аят Бакара сүрәсендә шушы уразага кагылышлы, шушы Рамазан аена кагылышлы аятлар. Һәм менә шунда да ахырдан Аллаһы Тәгалә әйтте, шушы уразаны тотып чыккач, Вәлитукәббируллаһа аля ма һәдәкум ва ләалләкум тәшкурун ди. Сезне Аллаһы Тәгалә һидәяткә, туры юлга күндергәне өчен ди. Әлхәмдулилләһ, менә без бит инде Аллаһның рәхмәте белән шушы Рамазан аен тотып чыктык. Шулай бит бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге, һидәяте. Шуңа күрә ди, Түкәббируллаһ, ягъни Аллаһка тәкбир әйтегез ди, Аллаһ Тәгаләне мактагыз ди, олуглагыз ди Аллаһ Тәгалә. Бу Аллаһ Тәгаләнең әмере. Шуңа күрә менә шушы Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынып, безгә күп итеп тәкбир әйтү кирәк. Намаздан соң да, намаздан тыш та, менә намазга барганда, әлхәмдулилла, безнең менә ул хәл бетеп бара инде кызганычка каршы. Элек менә без үскәндә шулай бит бабалар урамнарны бүлеп, сез бу урамнан башлыйсыз, сез бу урамнан башлыйсыз, тәкбир әйтеп киләләр. Һәм ул пәйгамбәребезнең сөннәте дә менә э, ни Әби Шәйбәнең Мусаннаф дигән китабында э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләмнән шундый бер риваять килә: "Әннә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәләм кана яхруҗу яумул фитр фаюкаббиру хатта яти мусалла хатта якди сала фа иза када сала катаа такбир" ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм шушы э, гает бәйрәмене чыкканда ди, шушы намаз укыла торган мусаллага намаз укый торган җиргә ди, ул ди тәкбирләр әйтеп бара иде. Тәкбирләр э, тавыш белән тәкбир әйтеп бара иде, шушы э, нигә хәтлек ди, намаз укыла торган җиргә һәм ул тәкбирләрне намаз укыганча хәтлек әйтә. Һәм намаз укыганнан соң гына ул туктый иде тәкбир әйтүдән ди. Шуңа күрә менә бу сөннәтне сакларга, торгызырга иде, оныттырмаска иде. Э, безгә дә менә урамнардан теге әйтеп кычкырып барырга балаларга да э, шушы гадәтебез йолабыз сакланып калсын өчен күрсеннәр өчен менә без бит инде күреп үстек сөйлибез шулай бит но бездән соң да безнең балалар оныклар күреп калсыннар өчен шушы сөннәтне безгә янәдән торгызырга, сакларга кирәк. Шуңа күрә бу тәкбирләрне әйтик һәм инде хәерле була тәкбирләрне кычкырып әйтеп барырга. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд дип. Ягъни шушы бәйрәмне шатланабыз. Аллаһ Тәгалә безне уразаны тотып чыгырга чыдамлык бирде, сабырлык бирде. Шуның өчен без шушы тәкбирләр әйтеп, Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз. Э, бу бер. Шуннан соң э, бу ахшам намазыннан тәкбир әйтү башлана дидек. Шуннан соң безнең әле альхамдулилла, ул бар әле безнең саклана альхамдулилла. Нәрсә әле эшлибез без? Гаит мунчасы, онытылдымы әллә? Шулай бит. Менә ул тоже сөннәт булып тора. Ул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәссәлам гаеткә барыр алдыннан госел коенайы. Бездә инде гаит мунчасы диләр аны, шулай бит. Гаит мунчасы керү ул сөннәт булып тора. Менә шушы гаеткә барыр алдыннан юынып чыгу, чистарыну, тырнаклар җиткән булса, тырнакларны кисү, Пакълану, юыну ул шулай ук пәйгамбәребезнең сөннәте булып тора. Шуңа күрә безгә шушы гаеткә барыр алдыннан мунча кереп чыгабызмы без, душ кереп чыгабызмы, госел алу сөннәт булып тора. Һәм әле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәссәламнең тагын бер сөннәте ул гаеткә менә теге иң яраткан чиста Э, киемен кияе. Хәтта теге исегездә э, микән, теге кечкенә вакытта гаеткә менә истә әбиләр теге я яңа носки алып бирәләр, я яңа теге берәр майканы алып бирәләр, я шушы яңа киемне киеп бар дип инде. Ул шулай ук безнең килә гадәтләребездә. Шуңа күрә э, гаеткә дә менә барабыз бит, бар бит инде күлмәк киемнәр теге бәйрәмгә генә, никахка гына, шундый туйга гына кия торган. Менә шундый киемнәрне киеп бару ул сөннәт булып тора. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм гаеткә менә шушындый иң яхшы, матур киемен киеп бара иде. Һәм шушы гаеткә барганда тагын сөннәт булып тора хуш исле майлар тиерү, парфюм, э, теге ниләр, э, одеколон манда, мискларма, тәмле ис килеп торсын өчен юынабыз, Э, чиста иң матур киемне киябез, парфюм тирәбез. Менә бу э, безнең шулай ук гаит алдыннан эшләнә торган инде сөннәтләре. Һәм әле тагын бер сөннәтләре бар. Гаеткә чыгыр алдыннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәссәлам ашап китә. Ну, улата ашау төп ризык улата хөрмә иде инде, финник. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәссәлам так Хөрмә ашые. Теге бер, өч, биш, шуңа күрә сөннәт булып тора. Э, чәй эчеп алабызмы, хөрмә ашап, су эчеп алабыз. Бу күрсәтә, мин уразага кермәдем, мин бәйрәм итәм дигән. Чөнки бит инде без мәчеткә барганда мондый ураза вакытында ашамыйча китәбез. Шулай бит инде. Ә бу күрсәтә киресенчә, мин уразага кермәм, потому что гаит көнне ураза тоту харам булып тора. Ярамый гаит көнне ураза тотырга. Э, ул көнне без ашарга, бәйрәм итәргә, бүләкләр бирешергә, шундый күңел ача торган көн. Шуңа күрә без дә монда күрсәтәбез, хөрмә ашап инде, чәй эчеп куябызмы, намазга барыр алдыннан шушы э, гаетне гает алдыннан э, ашап куябыз икән, безнең бу саваплы изге гамәл булып санала. Шуңа күрә тырышыйк бу сөннәтне нитергә үтәргә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәте буенча гаеткә җияү бару сөннәт булып тора. Җияү бару сөннәт, чөнки беләбез, һәм гомумән теге Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, чөнки кемдә кем өендә камил рәвештә тәһарәт алып, мәчеткә юнәлә икән, аның һәрбер адымы өчен бер изгелек языла диде, һәм һәрбер шушы аягын күтәргән саен бер гөнаһы гафу ителә диде. Ну, бу инде мәчеткә җыяу йөрүнең фазыйләте. Ә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм особенно менә бу гаеткә җыяу баруны инде хуп күргән. Һәм әле беләсезме, гаетнең тагын бер үзенчәлеге бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер юл белән барса, икенче юл белән кайта торган булган. Менә тагын бер сөннәт, бер юл белән барса, уже кайтканда икенче төрле юл белән кайта торган булган. Тә килгән юл белән кайтмаган. Һәм моны галимнәр хикмәтен аңлата инде. Чөнки бит син килгәндә син бер төрле кешеләр белән күрешәсең, кайтканда уже икенче төрле урамда икенче төрле кешеләр, боларны сәлам бирәсең, бәйрәм белән котлыйсың. Хикмәте шунда, күбрәк кешене шушы бәйрәм белән котларга, күбрәк кешегә сәлам э, таратырга. Вот. Һәм менә бу гаеткә хәтлек эшләнелә торган шушы сөннәтләр булды. Резюмировать итеп кыскача әйткәндә, тәкбир әйтү, гает мунчасы керү, шулай бит иң яхшы киемне кию, хушбуйлар тиерү инде. Һәм гаеткә чыгар алдыннан э, ашап алу, шулай бит. Һәм алтынчы сөннәт ул да булса җияү бару һәм кайтканда икенче юлдан кайту. Менә бу була безнең гаеткә кагылышлы кайбер э, сөннәтләр, изге гамәлләр диек. Э, шуннан соң хәзер дәресебезнең икенче өлешенә күчербез. Безнең Рамазан аеннан соң җәмәгать Тагын бер изге, хәерле гамәл бар. Без бит инде Шәвәл аена керәбез шулай бит. Менә Шәвәл аенда шулай ук безнең бик э, фазиләтле ураза бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәлам әйтте, нәрсә ди, кем дә кем ди, Ул хадис безнең э, Нәсәй җыен, э, э, Муслим җыентыгында килә. Мән сама Рамадана ди, кемдә кем Рамазан аенда тулысынча Рамазан аен уразаны тотып чыга икән, Сумма ди, аннан соң ди, әтбәәһу ситта минә шәввәл, аннан соң шәввәл аенда тагын 6 көн ураза тота икән ди, фәкәәннәмә сама дәһра күлләһу, ул ди, бер ел ураза тоткан әҗер алыр ди. Менә хәзер шушы хәдисне алып китербез, җәмәгать, әгәр дә без тулысынча Рамазан ае тотып чыктык икән, һәм шуннан соң тагы 6 көн Шәвәл аенда ураза тотабыз икән, Аллаһы Тәгалә безгә бер ел буе ураза тоткан әҗерне яза икән. Карагыз, нинди зур фазыйләт, шулай бит. Но без уйлыйбыз, ничек шунхәтле күп әҗер дибез. Әмма Рамазаннан соң бу нәфил ураза тоту бик кыен. Нәфесне җиңергә дә бер ай тоттым бит инде, тагын ничек 6 көн дип, шулай бит. Әй, 6 көн, э, ни, ерунда ул, бер ай вакыт бар әле дип, сузабыз, сузабыз да, хоп, шәвәл ае да үтеп китә. Шуның, шуңа күрә менә 6 көнне тотып калу, ул Шайтаннар да богаудан ычкынган, вәсвәсә кыла шулай бит. Э, ашыйсы килә, нителеп килә, теге э, сабыр итү кыенрак, шуңа э, нәфил уразалар тоту кыенлаша. Чөнки Рамазан ае ул фарыз, телисеңме, теләмисеңме, бәре тотырга кирәк. Ә монысы уже ирекле. И шуңа күрә ирекле булганда, шуңа хәтле көчле ихтыяр көче кирәк, бик көчле шәхес булырга кирәк, үзеңне җиңеп, тагы 6 көн ураза тотырга. Менә бу хәдискә җәмәгать хәзер э, әзрәк кенә нитербез, берничә мәсьәлә бар. Беренчедән, кемнәрнең казалары калды, кемдер авыртты ди, мәсәлән, кемдер сәфәрдә булды ди, кемнеңдер, мәсәлән, хатын-кызларның күрем вакыты булырга мөмкин. Менә галимнәр аңлата, башта ди казаны тотып чыгарга кирәк. Мәсәлән, син авыртып 4 көнең калды икән, сиңа башта шушы 4 көннең казасын кылырга кирәк. Аннан соң гына Шәвәлнең нәфеле дип ният кылып Шәвәлнекен тотырга кирәк. Башта каза кылып бетерергә кирәк. Чөнки хәдистә әйтте, кем Рамазанны тулысынча тотып чыкты ди. Шуңа күрә шарт булып тора Рамазанны тулысынча тотып чыгарга. Аннан соң гына Шәвәлгә керешергә инде. Менә бу беренче мәсьәлә. Но монда э, кайбер вакыт шундый сорау җибәрәләр, сорыйлар, күбрәк хатын-кызлар инде, аларның бит инде бала ашатып, теге вообще э, тотмаска мөмкиннәр ай буе да. Ә шәвәлне тотасы килә, әле бу каза кыла икән, монда шәвәл бетә. Ул ата галимнәр әйтә, ният кыла ди, шәвәлнең 6 көнен ураза тотам, ә теге калган казаны инде башка айларда бүлеп тотып бетәм дип шундый ният белән тотса, галимнәр рөхсәт итә. Әмма инде безгә иратларга бер-ике көн генә каза булганда безгә башта э, шушы әҗәтләрне түләп бетерергә кирәк, аннары гына шәвәлгә керергә кирәк. Икенче мәсьәлә, э, тоташтан тотырга кирәкме яки бүлеп тотсаң да ярыймы? Галимнәр аңлаттылар, монда хәдистә килә, ситтә э, ни, 6 көн ураза дип. Һәм ул әйтми теге э, подряд дип. Шуңа күрә Шәвәл ае буенда 6 көн ураза тотасың икән, подряд булмаса да, мәсәлән, бер көн тотасың, 3 көн ял итәсең. Мәсәлән, бер көн тотасың, 2 көн ял итәсең, әмма ай буенда 6 көн ураза тотасың икән Шәвәлнең, син барыбер шушы хәдискә ләгәсең диләр. Шуңа күрә понедельник, четверг итеп тотабызмы без, анда башка теге ял көннәрендә ничектер тотабызмы, монда инде һәр кеше үзенә карый. Әмма галимнәр аңлаттылар, Рамазан аеннан соң шушы гаетне бер-ике көн бәйрәм иткәннән соң, тоташтан тотсаң, хәерлерәк ди. Онытмас өчен дә, организм да күнеккән, ияләшкән, рәттән тотып китсәң инде хәерлерәк ди. Ул чынлап та шулай җәмәгать. Үземдә берничә тапкыр булган бар, әй, ай буе тотырбыз әле дип кала, кала, кала да, уже шәвәл бетергә бер атна калган шулай бит, и монда подряд аннары тотасың инде теге. Уже организмда шокны ашаган бит инде шулай бит, янәдән кереп китү бик читен. Ә болай инде менә Рамазан бетүгә бер-ике көн гаеттән соң ял иттең дә, подряд тотып куйдың икән, все, бурыч төшә, рәхәт кенә булып китә. Шуңа күрә менә болай иркенлеккә чыгып, нитеп калдырмыйк, шундый зур әҗерне югалтмыйк, җәмәгать. Чөнки җәмәгать менә Рамазан аенда тырыштык, мәчетләргә йөрдек, уразалар тоттык бит инде, сәдакалар бирдек, Коръән укыдык, Аллаһны зикер иттек. Һәм менә шушы изгелегебез җәмәгать безнең дәвам итәргә тиешле Рамазан аеннан соң да. Чөнки Аллаһы Тәгаләне Рамазан аенда гына зикер итүчеләр, Рамазан аенда гына искә төшерүчеләр, Рамазан аенда гына гыйбадәт кылучылардан булмыйк. Гомер буе Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылырга кирәк. Чөнки Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтте, нәрсә диде? Вәгъбуд раббака хатта ятиякал якин ди. Коръәндә әйтте Аллаһы Тәгалә, якин килгәнче, үлем килгәнче Раббыңа гыйбадәт кыл ди. Безнең гыйбадәт кылу Аллаһка буйсыну чикләнергә тиеш түгел Рамазан ае белән генә, җәмәгать. Безне бит инде Аллаһ Тәгалә Рамазан аенда гына һавасын биреп, суын биреп, ризыгын биреп тормый, гомер буе безгә нигъмәтләрен биреп безне сөендереп тора. Шуңа күрә Рамазан аеннан соң да безгә дәвам итәргә кирәк, мәчеткә йөрергә, Рамазан аеннан соң да дәвам итәргә кирәк шушы намазларыбызны укырга, Рамазан аеннан соң да тыш Коръән укырга дәвам итәргә кирәк. Чөнки җәмәгать менә бу изгелекләребез кылу дәвам ителә икән, Рамазан аеннан соң да тырышабыз намазларыбызны сакларга, укырга, мәчеткә йөрергә, э, сәдакалар бирергә, Коръән укырга. Менә шушы э, Рамазанга хәтлек кайбер шушы гыйбадәтләргә җиңелчә карадык ди, Рамазаннан соң нык ныгыдык, ияләндек һәм Рамазаннан соң дәвам итәбез икән шушы изгелекләрне кылырга. Бу галимнәр әйтә, бер галәмәт булып тора ди, бер билге ди. Шушы Аллаһы Тәгалә безнең Рамазанда кылган изгелекләребезне ди кабул ителүенә ди. Әгәр дә инде без Рамазаннан соң ди элеккеге халәткә кайтабыз икән, Янәдән гөнаһ кылабыз анда, теге намаз уку да юк, мәчеткә йөрү дә юк, садака бирү дә юк, Коръән уку да юк, зикер дә юк, бер нәрсә. Бу ди инде галәмәт ди, билге ди, без ди хәсрәттә ди, югалтуда ди, бәхетсезлектә ди. Шуңа күрә җәмәгать, менә тырышыйк мәчеткә бер-ике намазга булса да килеп китергә, бер кенә булса да Коръән укуны дәвам итик, әз булса да дәвамлы булсын, әз генә сәдакалар биреп барырга. Тырышыйк менә бу Шәвәлнең 6 көн уразасын тотырга, понедельник, четверг уразаларны тотырга. Тырышыйк менә бу э, зикерләр турында безнең хайран күп дәрес булды. Иртәнге кичке зикерләрне әйтеп барыйк. Шулай бит. Э, менә э, даже санаган бар кызык өчен генә. Менә өйдән алып мәчеткә хәтлек бар Сүбханаллаһи ва бихамдихини 100 тапкыр һәм әстәгъфируллаһ ва атубу иләйһине 100 тапкыр әйтеп була. Карагыз. Менә мәчет өйдән чыгып мәчеткә килгәнче уже карагыз күпме әҗер эшләп була. Кайтканда ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ла, лахул мульку ва лахул хамд ва хуа аля кулли шәйин кадирны 50 тапкыр әйтеп була. Карагыз. Теге э, бер галим булган инде. Ул шуңа хәтлектә көнен графигын изгелектә тутырып бетергән, бер өлешен анда дәрес биргән, бер, бер өлешен факирләрнең хәлен белгән, э, авырту кешеләрнең хәлен белгән, бер өлешен те мохтаҗларның проблемасын чишеп йөри торган булган. И теге э, ни эшенә килгәч, теге баскычтан менә торган булган инде үзенең офисына. И әйткәннәр, ну, хәлле бит инде, давай ди, лифт кына ясап куйык монда ди, баскычтан тилмереп менеп йөргәнче яшең дә бар ди. Ә юк ди, мин ди баскычтан менгәндә билгеле әйтелә торган зикерләрем бар ди. Лифт куйсак, ул зикерләрне башка әйтә алмыйм мин ди. Карагыз, шуның хәтлек тә хикмәтле ниле кешеләр бар, шуның хәтлек теге һәрбер нәрсәне графигын тулыландырган. Монда шундый зикер әйтә. Менә шулай итеп, бездә вакытыбызны изгелектә тутырсак, җәмәгать, бу хәерле була. Шуңа күрә, менә озын сүзнең кыскасы, Аллаһы Тәгаләне Рамазан аенда гына э, зикер итмичә, Рамазаннан соң да гыйбадәтләребезне дәвам итсәек, менә шушындый составта намазларга йөрсәк, башка намазларга да шулай бит тырышыйк. Аллаһы Тәгалә онытмыйк, Аллаһы Тәгалә һәрвакыт көн саен безгә нигъмәтен биреп тора. Рамазанда гына гыйбадәт кылучылардан булмыйк, ә көндәлек тормышта да Раббыбызны истә тотыйк. Һәм инде менә Муслим җыентыгыннан э, соңгы шушы хәдисне укып дәресебезне тамамларбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте: "Фәмән ди әхәббән юзахзиха анин нар." Кемдә кем ди җәһәннәмнән котыласы килә икән ди, Вә юдхилил җәннә ди, һәм җәннәткә керәсе килә икән ди, ул ди э, үлем вакытында килсен ди, э, вә һуа юъмину билла вәл яумил ахир ди, Аллаһка һәм кыямәт көненә ышанган хәлдә. То есть иманлы килеш үлсен ди, Аллаһны очратсын ди, иманлы килеш ди. Һәм бу бу дөньяда яшәгәндә дә шушы иманлы һәм ахирәткә шанган рәвештә яшәсен ди, һәм валияти иләннәси аллази юхиббу ан ю'та иләйхи, һәм кешеләргә дә шундый муамәлә кылсын ди, ничек үзләренә, үзенә муамәлә кылуларын теләсә ди. Менә без үзебезгә нинди муамәлә кылуны телибез, кешеләргә дә шундый муамәлә кылсын ди. Шундый э, кагыйдә белән яшәсә ди, ул кеше ди җәннәтле булыр ди. Шуңа күрә җәмәгать, менә альхамдулилла Рамазан аенда без кешеләр белән матур мөгамәлә кылырга тырыштык. Шулай бит дорфалык күрсәтмәдек, гайбәт сөйләүләрне киметтек, кешеләр белән талашмадык, алдашмадык, шулай бит бәхәскә кермәдек. Менә Рамазан аеннан соң да шундый күркәм холыклыкны дәвам итсәк, үзебезгә теләгәнне кешеләргә теләсәк, Аллаһка һәм кыямәт көненә ышанып яшәсәк, пәйгамбәребез нәрсә ди? Ул кеше ди җәннәткә керер һәм җәһәннәмнән сакланыр ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә барчабызга да менә шушы вәгазьнең башында әйтелгәнчә гает сөннәтләрен үтәп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм кушканча инде гыйбадәтләрне э, эшләп, шушы Рамазан аеннан соң да Шәвәлнең 6 көнен уразаларын тотып, мәчетләргә йөреп, Коръәннәр укып, Аллаһ Тәгаләне онытмыйча зикердә булса, Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны ярлыклап, Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтенә алып, безне шәт иншалла җәннәтне итер. Аллаһ Тәгалә барчабызга да Аллаһ Тәгаләне танып, иманга килеп, аңа гыйбадәт кылып, барчабызга да Аллаһ Тәгалә бу дөньяның да бәхетен биреп һәм район ишекләреннән Фирдәвес җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла ва астагфирука ва атубу иләйк.